Xayrlı gün Tatarstan, xayrlı gün hürmetli televizor qarovuchilar. Bugün 28 dekabr dushanba. Men Elza Ahmedjanova ham topshiruvimizning ijod turkumi shu minutda bizning bilan bo'lgan har bir tomoshachiga motor kun ko'tarinki kayf tilab qolamiz. Bugungi kun kinematografning tug'an kuni bo'larak belgilab o'tilar ekan. Bugungi kun kinematografning tug'an kuni bo'larak belgili. 1895-yilda bir tug'anli Auguste ham Louis Lumière'lar kino tushiruv apparati sinematografga patent oladilar. 28 dekabrda Parijda xalqqa birinchi topqir bilet sotib, qisqa metrajli La Ciotat vokzalina poyezd keluvi kinosi ko'rsatiladi. Rossiyada birinchi kinoseans 1908 yilning 15 oktyabrida bo'ladi. Xalqaro kino kuni aligi san'at turini hunar etib saylagan ham kinoni yaratib qarovchilar bayrami. Terining ishchanligini nechik saqlarga, diabetes, dermatit bilan og'riqchilarga nendek kremlar qo'llanirga? Bu turda tabib Ilduz Lutfulin sizlar efirda sog'misiz rubrikasi. Имантлар соңгы елларда чынлап бик популяр. Бу юкка гына түгел, чынлап көпчүлек авырулар, алар тиринең нормаль функциясы дөрес эшләмәү белән бәйле. Менә тиринең төп функциясы барьер функция бит. Менә шул барьерның бер өлеше ул тиридәге булган май катламы. Менә шул май катламы кайбер кешеләрдә загыйф булганга күрә төрле авырулар башлана. Эмалентлар алар менә шул май катламын имитация итеп шул май катламын тиринең май катламы функциясын үтәп тиринең барьер функциясын көчәйтеп җибәрә. Мәсәлән, балаларда еш була торган атопический дерматит дигән авыру бар ишеле. Аны диатез дип әйтәләр бит. Менә шушы авыруның дәвалауның төп чарасы эмалентлар булып тора. Аларның төрле формасы бар. Балаларда иң еш кулланыла торган форма ул крем формасы, мазь формасы ул катырак, ул майлырак, ул бөтен балага да килешеп бетми. Эмульсия, гель кебек формалары да бар. Менә шушы крем, аны куллану тиринең барьер функциясын нормага китерә. Күпчелек вакытта менә бу барьер функция ул атопический дерматит булганда гына түгел, башка авырулар булганда да бозылырга мөмкин. Мәсәлән, псориаз кебек авыруларын дәвалаганда эмалентлар соңгы елларда бик популяр. Башка авырулар шулай ук. Тирене дымландырып туру, тиринең барьер функциясын саклап туру, ул күп тире авырулары булганда файдалы. Эмалент дару түгел. Эмалентка аңа ниндидер бер гигиеник чара дип карарга ярый. Шуның өчен аның җитди ниндидер чикләүләре юк, аны кайчан булса да кулланырга ярый. Мәсәлән, атопический дерматит башланып, баланың тиресе бик каты кырый икән, аны көнне 10 тапкыр чакыл кулланырга ярый. Ул зарар түгел, ул дару түгел. Кайбер чикләүләре бар, мәсәлән, эмалентларның нигезе ул су. Ул су белән майдан бергә буталып ясалган бит, су һәм липидлар. Шуның өчен, мәсәлән, эмалентны битеңә сөртеп, кулыңа сөртеп, мәсәлән, салкынга чыгу дөрес түгел. Чөнки бу су ката, бу су киресенчә, менә бу эмаленттагы су, ул киресенчә тирене зарарлый башлый. Мәсәлән, элегрәк эмалентлар булмаган вакытта баланың зур кешеләрнең тиресенә вазелин мае сөртәләр, ниндидер табигый майлар, аларның функциясы башка, алар менә кеше тиресендәге булган менә бу барьер майларга ошамаган. Эмалентлар алар бөтенләй башка. Эмалентлар алар төрле бар, бәйләрдә аерылырга мөмкин. Россиядә ясалган эмалентлар җүнрәк була, импортный, читледә ясалган эмалентлар кыйбатрак, ләкин ул бәясенә генә тормый. Һәр очракта аны карап карарга кирәк. Кайчакта җүн генә булган эмалентта кыйбатлы эмалентларның күбрәк булышы. Икенче бер момент бар, күпмедер вакыт үтүгә тире әзрәк син озак вакыт кулланган эмалентка күнеккән кебек була. Ул күнегеп китеп, шуның өчен аларны кайбер вакытта вакыт алмаштырып торуда кирәк. Халык сынамышлары 28 декабрь көнне кар җирдә күп ятса, икмәк уңышлы мул булыр ди. Туры эфирда хәерле көн Татарстан тапшыруы, матур көн күтәренке кайф дип дәвам итәбез. Яңа ел бәйрәмен олылар да, балалар да зур түземсезлек белән көтәләр. Киләсе 2021 ел тимер үгез елы булачак. 2021 елның символы үгез үтә дә түземле хайван. Астрологлар фаразы буенча яңа ел узып баручы ел белән чагыштырганда күпкә тынычрак була. Яңа елны гаилә, якыннарыгыз белән бергә каршы алсагыз, күпкә яхшырак булыр.
үгез җаваплы, гадел кешеләрне ярата. Елның беренче яртысында карьерагызга игътибар итсәгез, икенчесендә сәламәтлеккә өстенлек бирегез. Кытай календаре буенча яңа 2021 ел 12 февральдә генә башланып китә. Узып баручы ел бер гасырлык бай тарихы булган татар басмасы Сабантуй журналы өчен нинди вакыйгалар белән искә кереп калган? Басманың иң уңышлы һәм кызыклы проектлар турында без Сабантуй һәм Салават күпер журналларының баш мөхәррире Зилә Хөснетдин белән сөйләшербез. Бүген ул студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәнмесез, Зилә ханым? Исәнмесез, хәерле иртә. Без сезнең белән соңгы тапкыр студияда очрашканда, яңа проектларыгыз булгач, кабат очрашырбыз, сезне кунакта көтеп калабыз дип әйткән идек. Күп тә вакыт узмады, сезнең яңа мотор проектларыгыз барлыкка килде һәм әле булганнары да дәвам итә. Шулар турында сөйләшик әле. Иң уңышлы проектларның берсе бу Zoom платформасында очрашулар алып бару. Нәкъ шулай. Дөрестән дә узган ел, менә китеп баручы ел кызыклы журналларга гына түгел, видео проектларга да, очрашуларга да бай булды. Шулар арасында безнең атна сайын уздырыла торган Zoom аша рәсем дәресләре. Безнең баш рәссамыбыз Әлфия Юсупова каршына пумалар, буяулар куеп, менә апрельдән бирле балалар белән рәсем ясады. Дөрестән дә изоляция башлагач, без балалар өйдә утырганда да вакытлар күңелле һәм файдалы үсен дип тырыштык. Һәм шулай итеп безгә баштан 10, 15, 20 бала кушылса, хәзер инде 500, 600 бала безнең белән бер юлы рәсем ясый атна сайын. Зилә ханым, әле генә рәсем ясап кына шикләнмисез. Сез үзегез дә балалар белән, укучылар белән элемтәгә чыгасыз икән. Нәкъ шулай, дөрестән дә быел бит инде күп йөреп булмады, күп белем бирү оешмалары ябык безнең өчен, журналистлар өчен. Ләкин без бер дә каушап калмадык. Дөрестән дә Zoom аша бөтен Татарстан белән элемтәдә, бөтен балалар белән атна сайын күрешеп, сөйләшеп торабыз. Әлмәт исеме, Нижнекамск исеме, хәтта Башкортстан белән дә без балалар белән очрашып, сөйләшәбез, журналның соңгы яңалыклары белән таныштырабыз. Менә бу элемтәләр вакытында татар телендә иҗат итүче, матур итеп сөйләшүче балаларны барлыйсызмы үзегез өчен? Әлбәттә, дөресен әйтергә кирәк, татарча матур сөйләүче балалар, алар күбрәк районнарда, Башкортстанда балалар бик матур татарча фикерләрен әйтә беләләр. Бу минем өчен, үзем өчен ачыш булды. Шулай итеп, талантлы балалар һәр вакыт булды һәм булачак. Безнең журналның укучылары да менә бермә-бер артып бара, Аллага шөкер. Бик матур студиягызда эшләп килә һәм еш кына, белүемчә, шулай ук мәртәбәле кунакларны да кабул итеп торасыз. Нәкъ шулай, бу уңышлы проект, дөрестән дә балалар бик яратып катнашалар безнең дәресләребездә. Шулай итеп без зур кунакларны да каршы алабыз. Әгәр дә апрель аенда ул безнең президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миңнеханов булса, менә узган атна гына Марат Гытов улы Әхмәтов та килде һәм балалар белән бергәләп рәсем ясап, балалар теләгән сорауларын биреп, бергә күңелле итеп, күңел ачтык дисәм дә була. Һәм таныклыклар да тапшыргансыз. Нәкъ шулай. Чөнки Сабантуй журналын беренче чиратта балалар үзләре чыгаралар. Һәм безнең менә инде ярты ел буе безнең белән хезмәттәшлек иткән минем хезмәттәшләрем, коллегаларым да дип әйтер идем, балалар бар. Аларга 7, 8, 9 яшь булуга карамастан, алар атна сайын репортажлар ясап, бөтен Татарстанны әйләнделәр һәм дөрестән дә алар безнең яшь хәбәрче дигән таныклыкны Марат Гытов улы Әхмәтов кулыннан алдылар, бик сөенделәр. Дөрестән дә бу аларның тормышында минемчә тарихи вакыйга һәм шулай да алга таба без аларны үстерербез, талантларын бергә кызыклы видео тапшырулар ясарга өйрәнербез дип уйлыйм. Менә видео тапшырулар дип әйтеп киттегез. Яңа шушы проектларыгыз арасында видео тапшырулар әзерләү. Нәкъ шулай. Чөнки бүгенге көндә Салават күпердә Сабантуйда ул матур төсле журнал гына түгел. Ул мультимедиа басмалар. Ни өчен шулай дип әйтәм? Чөнки монда бит сайын диярлек бар QR кодлар, кичкедә генә шундый шакмаклар, алар аша гаджетлар, телефоннарны шунда төбәп, махсус кушымталар аша, алар бушлай, алар бар, балалар белән видеолар карап була. Менә шулар арасында әйтеп китәргә кирәк, иң кызыклысыдыр ул күңелле алифба. Без балалар белән бергәләп, күңелле итеп, кызыклы итеп татар хәрефләрен өйрәнәбез. Бу эштә безгә 4 яшьлек
бала Зөбәйдә Гараева, ул инде бала гына түгел, артист, әтисе белән бергәләп, менә шул атна сайын бер хәрефне өйрәнәбез, һәм шул видеоларны балалар да безнең Салават күпер Сабантуй YouTube каналларында карыйлар, ә Күңелле Алюбаны без гомумән аерым канал итеп, Күңелле Алюба каналы итеп булдырдык, һәм менә бүгенге көндә инде 3000-4000 караучылар бар, дөрестән дә ихтыяҗ зур. Ә менә бу бишле шоу дигән без менә хәзер видеокадрлар күрәбез. Әйе, бу турыда да әйтеп китсәгез иде. Әйе, бу Сабантуй журналының проекты, чөнки монда инде мәктәп укучылары катнаша. 1нче сыйныфтан алып 6нчы сыйныфка кадәр балалар һәм берәр йолдыз алып баручылар, әйе, монда төрле безнең танылган шәхесләребез балалар белән көч сынаша һәм мәктәп программасындагы сорауларга җавап бирә. Бик күңелле итеп уза әлеге тапшыруыбыз, төрле фәннән, төрле класслар һәм дөрес әйтергә кирәк, балалар күп очракта күбрәк белә олыларга караганда. Димәк, инде күп әйберләр безнең онытылгандыр. Менә шулай бергәләп балалар белән мәктәп программасында искә төшерәбез. Әйе. Узып баручы елда вакыйгалар барлыйбыз бит инде, шулай бит. Иң уңышларын тагын бер кат үзебезнең күңелегезгә салып куябыз. Менә журналларыгызның иң уңышлы проектларына килгәндә кайсыларын атар идегез? Аерым атау дөрестән дә авыр имеш, чөнки журналлар икесе дә кадерле, һәм һәрбер эшләгән эшне, башлаган проектны без дөрестән дә бөтен күңелебезне биреп, балалар өчен эшлибез. Бала һәрвакыт үзәктә. Безнең үзәктә аның мәнфәгатьләрен кайгыртып эшләнә һәрбер проектыбыз. Шуңа күрә мин балаларыбызга, аларның әти-әниләренә, әби-бабаларына исән-сау булып, яңа елны каршы алырга бергәләп һәм безнең журналыбызны шулай ук дусты булып калырга теләр идем. Мин чыннан да менә сезнең редакцияз белән сокланам, чөнки анда күп кеше эшләмәсә дә, чыннан да һәр вакытта шундый матур уңышлы проектлар тәкъдим итеп торасыз. Һәр вакытта чыннан да безнең балаларыбызны кайгыртып торасыз. Ә инде менә яңа елларда нинди теләкләрегез булыр иде? Укучыларга, сезнең журналны укучыларга, безнең менә шушы минутта карап утыручы тамашачыларыбызга нинди теләктәр теләр идегез? Журналлар матур, кызыклы булыр өчен безгә балалар белән аралашып торырга кирәк, шулай бит. Шуңа күрә без алга таба бу зум дәресләрне тагын да киңәйтергә, төрләндерергә уйлыйбыз. Мәсәлән, безнең башланачак пластилиннан әвәләү дәресләре. Бу инде балалар бакчасына йөрүчеләр өчен бик кызыклы һәм файдалы шөгыль булачак. Шуңа күрә кадерле дуслар, әти-әниләр, тәрбиячеләр, укытучылар, безгә кушылыгыз. Шулай бергәләп аралаша журналларны тагын да матурлатып, камилләштереп чыгарыйк. Һәм шулай ук Салават күпере һәм Сабантуй журналларының мин YouTube каналларына чакырам. Гомумән безнең Татмедиа Junior дигән проект ачылып китте. Анда Салават күпере Сабантуй гына түгел, әле Иделнең, Ялкын журналларының бик кызыклы яшьләр проектлары чыга. Менә шундый эш башлап җибәрдек без татар телендә. Әгәр дә инде сез татарча балам әйбәт белсен, фикерли белсен, һәм әйтергә аның сүзе булсын дисәгез, менә шул журналларны укып, видео проектларны карап, бергәләп матур елны, яңа елны каршыларга язсын. Амин, шулай булсын. Яңа проектларыгыз, барлык хыялларыгыз тормышка ашсын, киләсе ел бу узып баручы елдан да уңышлырак булсын дигән теләктә каласыбыз килә. Амин, шулай булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Якынлашып килүче яңа еллар белән сезне. Рәхмәт сезне дә. Рәхмәт. Ә бүгенгә менә шулар, мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне бар тик матур уй фикерләрдән генә башлагыз. Исән-имин булыгыз. Bu bәхет миңа ялгышын алган. Адашкан кешенең тукталып юлыннан, үткереп кенә ул сугылган. Аз гына ял итәргә юлында
На заре ты приходишь ко мне росой. Ты со мной в листопаде, в осеннем дожде, ты в моем счастье, в моей беде. Ты ушла, но в каждом сне приходишь опять ко мне.